Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Шәһәр мэры хәрбиләргә махсус җиһазлар, төзелеш материаллары һәм транспорт тапшырды. Сугышчылар үз чиратында чалаларга нәрсә тапшырырга кушкан. Югы туйдырып, өйгә бәйрәм ялларында ойныткыч ничек эшләячәк? Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлгә керде, ул 11 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Бу чорда пиротехника куллануга катгый чикләүләр гамәлдә булачак. Сәнәгать һәм энергетика объектларыннан 500 метрдан да якынрак, торак йортлардан һәм кешеләр күпләп җыела торган урыннардан 30 метрдан да якынрак фейерверклар җибәрү тыела. Йорт-чаллыда фейерверклар җибәрү өчен 6 мәйданчык билгеләнгән. Бу чорда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен штрафлар 2 тапкырга арта. Гражданнар өчен ул 20 мең сумга, юридик затлар өчен 800 мең сумга кадәр тәшкил итә. Чаллы үзенекеләрне ташламый, шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев СВО зонасында булды. Ул рәсми делегация белән хәрбиләргә махсус җиһазлар, төзелеш материаллары һәм транспорт тапшырды. Сугышчылар үз чиратында чаллыларга нәрсә тапшырырга кушкан, Лилия Гатина сөйләячәк. Наши воины чувствуют нашу помощь и поддержку. Как было, как есть, так будет всегда. Челны своих не бросают. Татарстан делегациясе хәрбиләргә сугышчыларның үзләре сорауы буенча җыелган шефлык ярдәмен илтте. Россиянең һава десанты гаскәрләре Север группировкасы бүлекчеләренең берсенә 3 УАЗ автомобиле тапшырылды. Бу әле барысы да түгел, тагын дроннар, квадрокоптерлар һәм комплектлау детальләре, шулай ук ноутбуклар, генераторлар, оборона корылмалары төзү өчен материаллар, җиһазлар һәм көнкүреш техникасы, азык-төлек продуктлары һәм башкалар тапшырылды. Большой привет вам от татарстанцев, от главы республики, Раисы Татарстан, Александра Миниханова. Я, как сын ветерана Великой Отечественной войны, отец у меня 6 лет был на войне, уверен, что победа будет только за нами. Россия никогда не проигрывала еще. Татарстан делегациясе сугышчылар белән очрашты һәм аралашты, аларга бүләкләр тапшырды. Десантчыларның һәр кайсысына түбәтәй, кызларга чәчәк бүләк иттеләр. Шулай ук солдат блиндажында яңа ел алды чәе һәм чәк-чәк бар. Город Набережные Челны, автозавод КАМАЗ сегодня вносит свою лепту в укрепление обороноспособности нашей страны. Искренне уважаем, берегите себя, с наступающим Новым годом. Слова благодарности вам за то, что вы нам помогаете. Республика Татарстан, она всегда отличалась именно тем, что она помогает. Выполняют задачи с 22 года, непосредственно с самого начала. И так скажу, что где-то что-то поугасло, у вас не угасает. Вам большое спасибо, это очень дорого стоит, мы этого не забудем. Аллах берсин саулайк, сабарлайк. Все остальное мы сможем. Слава ВДВ, никто кроме нас. Эш визиты кысаларында делегация Курск өлкәсендә Россия герое Чаллылы Сергей Чебнев һәйкәленә чәчәкләр дә салды. Мне хотелось бы еще раз выразить слова благодарности родителям Сергея Чебнева за то, что они вырастили и воспитали настоящего героя. Героя нашего времени, который отдал самое дорогое. Слова благодарности руководству Курской области за то, что установлен такой памятник Герою России Сергею Чебневу на прекрасном месте. Это пример того, как нужно служить и защищать наше Отечество. Исегезгә төшерәм, батальон командиры 2024 елның 18 августында Суджа районы кеше Локне авылын саклаганда батырларча һәлак була. Лилия Гатина, яңалыклар. Чаллыда яңа ел алдыннан азык-төлек җыелмалары өләшә башладылар. Бу шәһәр мэрыннан бәйрәмнәргә традицион бүләкләр. Аларны махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре алачак, сугышчыларның туганнары сөйләгәнчә, алар өчен иң мөһиме игътибар. Аларны онытмаулары күңелле күренеш. Ватанны саклаучыларның якыннарында безнең төшерү төркеме дә кунакта булды. Бу кыймак пешерәм. Авыл чәй итеп. Бик тәмле була. Сыйлармы?
Алар яшерин ингредиент хисабына тәмле килеп чыга. Йомырка, кефир, шикәр һәм туздан тыш Равия ханым манны ярмасы да өсти. Ул кыймакларны җиңел һәм челтәрле ясый. Хәрби хезмәткәрнең әнисе аларны кунаклар килгән җиргә әзерләгән. Аңа хәрби хезмәткәрнең әнисе буларак Шолымырын Алимагдиевтан азык-төлек җыелмасы тапшырдылар. Равия ханымның улы үз теләге белән фронтка китә. Аның катнашыннан башка сугышлар тәмамланмаячак дип шаярткан була ул. Бәрелешләрнең берсендә ул һәлак була. Ләкин сугышчының әнисе турында онытмыйлар. Һәр вакыт истә тотулары. Игътибар булу күңелле ди әни кеше. Кунакларны бик яратабыз. Шундый хөрмәтле кунаклар килделәр бүген. Бик зур күчтәнешләр белән килделәр. Үзебезгә дә, оныкны да зур хөрмәт белән килделәр. Бик зур рәхмәт барсына да. Үзәк районда гына да мондый азык-төлек җыелмаларын хәрби хезмәткәрнең 1170 гаиләсе алачак. Администрация башлыгы Фидарис Хабибуллин әйтүенчә, махсус хәрби операциядә катнашучыларның туганнары өчен башка бүләкләр дә әзерләнгән. Шунсын әйтергә кирәк, яңа ел бәйрәме алдыннан күрсәтелә торган чаралар бу моның белән генә шикләнми. Безнең хәрби хезмәткәрләрнең балаларына шәһәр мэры яңа ел чыршы бәйрәмнәре оештырылды. Татарстан Республикасы рәисе һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры исеменнән татлы бүләкләр тапшырылды. Яңа елга кадәр һәрбер хәрбинең гаиләсе азык-төлек җыелмасын алыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Йокы туйдырып, өйгә Чаллыда шәһәрдә бердән-бер айныткыч эшлим. Хезмәткәрләр сүзләренчә, анда пациентларның иң зур агымы корпоративлар чорына туры килә. Көненә 1-дән 13-кә кадәр кеше була. Бәйрәм елларында учреждение ничек эшләячәк, безнең материалда. Это вот акт, в котором мы принимаем пациентов. То есть здесь заполняет этот акт или скорая помощь, или ППС. Акта пациент турында мәгълүматлар, аның хәле табылган урынына кыйммәтле әйберләре күрсәтелә дип сөйли Наил Гәрәев. Ул айныткычта фельдшер булып эшли. Пациентларның иң зур агымы кичке һәм төнге вакытка, хезмәт хаклары, пенсияләр алган көннәр, корпоративлар көннәрендә һәм бәйрәм ялларына туры килә ди ул. Мы не принимаем молодых, несовершеннолетних, женщин беременных, инвалидов первой группы и пожилых людей. Их уже мы не принимаем, то есть они должны доставляться в больницу. Это определенная категория людей, которые доставляются в больницу, и мы их не принимаем. Айнаткыч тәүлек буе эшли, нигездә кешеләр монда төнлә китерелә, ә иртән алар мустакил рәвештә китә. Әмма хәлләре начар булу очраклары да булган, ул вакытта хезмәткәрләр ашыгыч ярдәм чакырткан. Һәр палатада персонал һәм пациентлар иминлеге өчен видео күзәтү камерасы да бар. Пациенты находятся на отрезвление, кто 4 часа лежит, кто 10 часов может спать, кто сутки может поспать. Да, полное отрезвление, пропускаем только трезвых, нормальных, чтобы на улице холодно не выходили пьяные. Так, масштабно, все так же, как всегда. Яңа ел бәйрәмнәрендә айныткыч элекке режимда эшләячәк. Хезмәткәрләр сүзләренчә, алдагы еллар тәҗрибәсеннән чыгып, пациентларны 31 декабрь кичендә үк китерә башлыйлар. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хирбекметов, яңалыклар. Чаллыда табибларга торак алу өчен 1 тапкыр бирелә торган түләү күләме арта. Карарны башкарма комитет җитәкчесе Фәрид Сәләхов имзалады. Исегезгә төшерәм, элек ул 200 мең сум иде, хәзер 500 мең сум булачак. Түләү Чаллыдагы Татарстан дәүләт сәламәтлек саклау учреждениеләрендә эшләүче табиб белгечләргә клиника диагностика табибларына биреләчәк. Табибларга фатир алу өчен түләү күләмен арттыру кирәклеген Чаллы мэры Наил Мәхдиев март аенда узган медицина советында әйткән иде. Түләү 100 мең сумнан башланды, аннары 200 мең сум булды. Хәзер ул 2 миллион сум тәшкил итәчәк. Вы сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. В ювелирных магазинах «Изумруд» началась большая новогодняя распродажа. Скидки 45% на все золото. До 60% на все серебро. Внимание, любимая акция. Покупайте и получайте гарантированные подарки. Торговый центр «Палитра». Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве, алтайские презенты,
боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве ТК-105 Новохитово, первый этаж.